Бүген 14 октябрь көнендә без татар теленнән дөнья күләм белем тикшерү акциясендә татарча диктантта катнаштык. Һәм э, бүген безнең э, кешеләр килде, алар беренче тапкыр диктант яздылар һәм алар өчен бик кызык булды. Бу әңгәмәне без инде бер атна әзерләдек һәм без дә бу акциядә катнаштык. Рәхмәт бик зур э, э, бу организация өчен һәм э, Бөтендөнья конгресс татарларына. Без һәр елны катнашабыз. Бу чара елга бер тапкыр уза һәм без бу чарада һәр елны катнашабыз. Рәхмәт бик зур оештыручыларга. Бу акция безнең өчен бик мөһим. Бу елны без Московский муфтиятта җыелдык. Э, Московский муфтиятта безнең өчен э, дәреслекләр әзерләделәр һәм без монда бергәләп э, җыелыштык та татарча диктантны яздык. Бүген Мәскәү муфтиятында татарча диктант яздык. Бик күңелле узды. Үзебезнең көчләребезне сынап карадык. Татар телен онытып бетермәгәнбез. Татар теле, ата-ана телен һәр татар кешесенә бүгенге көндә белергә кирәк. Үзебезнең культураны онытмаска кирәк, тарихны онытмаска кирәк. Язып карадык, көчләрен сынап карадык, бик күңелле узды.